Жер һәм бию белән узган шимбәдә Зәйдә авыл хуҗалыгы ярминкәләре үз эшен башлады. Энергетик мәдәният сарае каршындагы мәйдан гөр килеп торды. Рәтләр белән тезелеп киткән авыл хуҗалыгы продукциясенә сайлау мөмкинлеге күп, бәяләре дә кибетнекеннән арзанрак. Җаның теләгән товарның яхшысын сайлап алырга гына кирәк. Галина һәм Геннадий Ишмяновлар Якты Күл авылыннан ел сайын ярминкәгә чыгып халыкны сөт продукциясе белән тәэмин итәләр. Быел күпләп тозлы гөмбә, соң өлгерә торган кура җиләге дә алып килгәннәр. Еш киләбез без ярминкәгә, ничә еллар буе инде. Молочка и груздәләр күп җыйдык, җәй көне 100 банка груздә ясаганым, тузлаганым, 60-ны сдавать иттем, менә әле 40-50-се бар сатырга. Озын кышка җитәрлек итеп халык суган кишерен, бәрәңгесен юнәтә, сатып алучыларга тәкъдим итәрлек сөт йомыркасы да, балы да, каз үрдәге дә бар. Иткә дә кытлык булмады. Гомумән биредә урын алган рәтләр Зәйдә уңган булган кешеләр яшәвен күрсәтә. Лука в этом году намного меньше, чем обычно. Лук есть, народ приходит, народ нас любит, народ нас знает, поэтому все нормально. Район җитәкчелеге азык-төлек яшелчә бәяләрен, ассортимент төрлелеген күз уңында тота. Будем продолжать каждую субботу. Будет реализовываться продукция наших фермерских хозяйств, наших фермеров. Это и овощи, и мясо, и куры. В принципе, все, что необходимо для населения. По ценам тоже. Цены везде мы просмотрели. Они соответствуют тем требованиям, которые нам выставляет Министерство сельского хозяйства нашей республики. Шунсы игътибарга лаек ярминкәдә быел да волонтерлар әби апаларга булышлык күрсәтте. Мы помогаем пожилым людям, да, потому что все-таки со старостью приходит слабость, и молодое поколение должно помогать им. Һәр елдагыча авыл җирлекләре ярминкәләргә әзерләнеп килә. Бу юлы да сатып алучыларны кайнар чәй һәм тәмле коймаклар белән сыйладылар. Иҗат коллективларының чыгышы бәйрәм рухын тагын да арттырып җибәрде. Һәр шимбә сайын иртәнге сәгать 7-дә энергетик мәдәният сарае каршындагы мәйданда ярминкәләр эшләячәк. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.